Hayırlı gün, hürmetli tamашaçılarımız. Tataristan 24 телеканалында турдан-тур эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. 1 декабрьдә, ягъни иртәгә РСФСРның атказанган Татарстанның халык артисты Исламия апа Мәхмүтованың туган көне. Әгәр исән булса, аңа 80 яшь тулган булыр иде. Бүгенге тапшыруыбызны әлеге шәхеснең иҗатын барлауга багышларбыз. Кунакларыбыз Исламия апаның хезмәттәшләре Татарстанның халык артисты Нуретдин Нәҗмиев һәм Татарстанның атказанган артисты Лютия Галләмова. Hayırlı gün, исәнмесез, хөрмәтле кунакларыбыз, хуш килдегез. Исәнмесез, хайырлы көннәр. Хайырлы көннәр, исәнмесез. Сезне күрергә без бик шатбыз, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Без дә бик шат. Мин әле беренче тапкыр сезнең студиядә. Менә бит, Аллага шөкер, матур әңгәмә килеп чыгышлар бит. Хөрмәтле телевизор караучылар, алда әйтеп үткәнемчә, тапшыруыбыз турдан-тур эфирда бара. Әгәр дә сезнең кунакларыбызга сорауларыгыз булса, әйтер сүзләрегез булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябызның телефон номерларын сез хәзерге вакытта экраннарда күрәсез. Хөрмәтле кунакларыбыз, әңгәмәбезгә күчкәнче башта сюжет карап битәргә тәкъдим итәм. Безнең хәбәрчебез Исламия апа турында сюжет әзерләде. Бергәләп карыйк әле. Әйдәгез. Исламия Мәхмүтова, Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты, Тантана премиясе лауреаты. Исламия ханым Әлки районы кызы. 19 яшендә Казанга килеп, махсус белеме булмаган килеш Республика татар күчмә театрына эшкә урнаша. Башта бутафор, сәхнәдә техник хезмәткәр була. Соңрак рольләрдә шанып тапшыралар. Илдар Юзеевның «Кыр кызлары артыннан» драмасындагы җырлы-моңлы Ясминә роле белән татар тамашачысы арасында танылу ала. Исламия Мәхмүтова киң кырлы талант иясе. Ул үзен режиссерлык, драматургия өлкәсендә уңышлы сынаган артистка. Татар театры өчен 55 ел гомерен биргән иҗатчы. Татарча киносериаллар аша да халкыбызга таныш. Исламия апа Тинчурин театрының гына түгел, бар татар театр сәнгатенең сүрелмәс йолдызы. Шуннан да шулай, Исламия апа инде безнең йөрәкләрдә, безнең күңелләрдә. Менә без еш кына театрны ул зур бер гаилә дип атыйбыз. Менә шушы гаиләдә Исламия апа нинди роль башкарган икән? Исламия белән мин 1968 елдан бeri таныш. Мин аның спектакльләрен караганым юк иде. Менә шуннан мин ул вакытта Мизәлә театрында хезмәт итәм. Менә без гастрольдә беренче тапкыр Әлмәттә Аның белән очраштык, аның гаиләсе белән, театр артистлары белән бердән якыннан күргәнем юк иде. Шуннан безнең Казанга күчеп кайткачта инде минем рәхәтләнеп алар белән аралаштым инде. 76 елда мин Мизәлә театрынан күчеп кайткачтан Исламияләр белән инде чын-чынлап кулга-кул тотынышып хезмәт иттек. Исламия белән ул бик аралашучан иде. Ул бер аның белән сөйләшеп утыруы да үзенә бер рәхәтлек, күңел иркенлеге. Менә була бит кайсы кешеләр сөйләшәсе килмәй. Аның белән сүзләр, менә сөйләшеп сүзләр бетмидер. Аннан Исламия аны үзендә бик безне хөрмәт итте, ул безнең гаиләбезне дә хөрмәт итте, минем иптәшем дә шу театрда хезмәт итте. Бергә гастрольләрдән кайткачтында без бер-беребез белән кунакка йөришәдер икән. Бер карасаң бит 24 көн айның 24 көне гастрольдә бергә үтә. Күрәсе дә килми башка. Димәк, бу гына җитмәгән шулай иде. Без тәндә йөрләр пешереп кунакка чакырадыр. Әле вакытта мин иткән вакытта бер бүлмәле квартирага. Анда барыбыз да шундай, аның күңел иркен иде. Теге үткәлешкән вакытларда буладыр. Ул гомердә нитмидер. Юк. Әйтәдер юк. Кат итеп. Ирләр мәтәмсенә ирләр булып туарга кирәк. Хатын-кыз булып түгел. Görдий, үзенә әйтәм. Бер нигә әйтәм. Хәзер гастрольдә җирибез Мамадыш ягында. Хали Закиевичның туган ягында. Шундый начар һава торышы, эт чыкмаслык, пишрак, көзгә пишрак. Без бит авыл малай спектакльгә йөрибез. Шунда минем машинаның кыр уртасында машинаның көпчәге шартлап, куярлык дәрәҗәдә түгел. Хәнишә без утырабыз,
Кализакич, мәрхүм бригадир, хәзер үш бригада безнең Күчмә театры вакытта. Менә бер бригада, Кыргыздар бригадасы шулай, без бит алмалай, менә шулай иде. Хәзер барга кирәк, спектакль уйнарга кирәк. Ике куллы кисәдә тыкты, тора. Эй, булмаган нәрсәләр, ир булып тугансыз инде шулай җирдә. Малай яхшылап кына бу тыйылны киде дә, якындагы авылга китте. Шуннан бер даваны ап килгән, малай трактор айып килгән име. Көпчәкләрнән инде шулай итеп безне шокка торды. Менә бит нинди соклангыч шәхес шулай бит. Ул булганда кайгы югы. Юк. Менә авылга килсәбез, Исламия бармы? Бер заманна не белә йөрибез. Аттаныш ягында йөрибез. Эш бер чулы көн дигән. Алар гаиләләр белән тоже инде. Вот. Квартирага кертмиләр. Килеп төштек, квартирага кертмиләр. Анда квартира әйтелмәгән. Гостиницада ничек урын булмады да без әйдәгез киттек квартирага дибез. Килеп төштек. Юк, квартира юк. Соң Исламия хәзер чыкты тегеннән соң. Ничек инде юк инде ул? Ничек юк инде ул? Менә бит мин ди хәзер мәрхүм кәем. Эй, Исламия килә. Була хәзер табыр. Шул квартирада булды, барыбыз да урнаштык. Һәм барысы да уңышлы гына килеп чыкты, әйме? Кайгы юк инде. Менә мин Нуртина сөйли, мин башымны иеп кенә торам. Мин инде 80-нче елда килдем бу театрга. Шунда инде ул вакытта әле группалар, бригадаларынан Нуртина әйткәнчә, бригадада мин инде 7 ел Нуртинар бригадасында, Саевлар бригадасында, Исламия апалар үз бригадасында да, Фарсиннар, Катабилар бригадасы иде. Менә инде без бу бинага күчкәч кенә инде бергә эшли башладык. Ул миңа Атыбарның дәрте бар спектакленнән шул Октябрьне ролен бирде. Менә шуннан безнең хезмәттәшлек башланды инде. Чөнки теге була бит шундый паузалар, аралар, ул менә теге буш артистларны алып, аларга рольләр биреп спектакльләр куйды. Шундый вакытлар булды театрда, булды шундый вакытлар. Менә мин аның 6 спектакльнең уйнаган актриса. Мин бик горурланам. Исламия апа бит инде режиссер түгел, ул укыган кеше түгел, ул талант, теге тумыштан булган талант аның. Ул менә артистка образына бирә, и калганын артистка эшләргә мөмкинлек бирә. Аннан соң ул ничек дип әйтим, үзенең теге менә Нуртина әйтмешли, эшендәге байлыгы ул үзендә генә тотмый, безгә дә өлешәдер юланы. Аннан соң Нуртина әйтмешли, менә шушы гастрольдә йөрүләре, гастрольдән кайткач теге очрашулар. Менә хәзер яшьләр бикләнгәннәр, бик еш очрашулар дип әйтә алмыйм. Без элек шундый дус, шундый тату идек элек. Хәзер инде хәзер бөтенләй башка замана бит. Менә театрга килгәчтә Нуртинда без карап утырабыз. Телефонга ябышканнар, телефонда дип утыралар. Без очрашып, сөйләшеп, спектакльләрдән калып, гәпләшеп утыра идек. Теге обязательно салу мәсьәләсе түгел. Шейләр шу, оралашу, премьералардан соң, аннан соң гастрольләрдә, гостиницаларда, тамашачылар белән бик күп очрашулар ясыйдык. Менә сез әйттегез театрда ул безнең анабызның театрның анасы иде, йөрәге иде театрның. Исламия апа бренды белән бик озак еллар эшләдек без. Менә хәзер Исламия китте. 4 ел. Исламия киттеме? Менә әйтерсең театрыбызның нурын алып китте. Үзе белән бергә. Әле тагын шунысын да әйтеп бетәргә кирәк. Ул бит әле менә 1991 елдан 1993 елга кадәр театрның сәнгать җитәкчесе булган икән. Пьесаларда язган, шул вакытта инде спектакльләрдә куйган, хәтта тәрҗемә эшләре белән дә шөгыльләнгән. Һәм аны таныткан спектакль ул инде әлбәттә Кыр кызлары артыннан спектакле. Белүемчә, менә ул рольне башкарганда әле аңа 35 яшь кенә булган. Һәм ул 55 яшьлек хатын-кыз ролен башкарган. Әле ул сөйләйдер безгә. Кирдем ди Равилар Хемишка приказны укыгач безгә бит приказ язып беләләр. Миңа бит 35 кенә яшь, героиняга 55 яшь нишләп мин алай картайтасыз Равилар Хемиш дип әйтәм ди. Менә Исламия күреп тор бу сине таныта торган ролең булачак дип әйтте. Алдан күргәндер.
Аның что халыққа шултан тибет. Жырлары мәңгілік Қозлары. Басқұт Абимашевның кие жырлары шулай аны дүнияға танытты. Onun sonra kır kozları ortadan deyip eğitim bilen nişiktir kılaqta onun toğuşu yanları şekilde şulay. Менә күпме җырчылар җырлап карадылар. Исламия падагы теге моң авыл битендә теге профессионал да җырламый. Аның менә ишеннән чыга, йөрәгеннән чыга җыры. Ул кыр козлары артыннан чыкты. Менә без бергә йөргән вакытта. Birge girgen vakitte Mesut abi bilen olar şol 70 hadaytem 76-78'de mi? 76 76'da men kildim koştum 77'de. 77'lerde. Men kelgençe çıkkan idi indi o. Indi bu birçilip jirinde nite yok benim rol tuğu. Mene billahi bir galgansız. Onda kichkine bizning sahne. Kreml teatrının ortaya kime Spas başlasında ya. Yok bulmuyor. Bulmuyor. O bir tege boy ki temperament ne oldu niye? Randırın tanış kanam bulay bir şey bulay mene şöyle ulanı tuğdardı şok batırdı o. Avla ki çabız İslamiye spektakl biter. İslamiye 40 oddan jırlayındı. Allah jırlayındı halk tanışsa. Şuna jırlayındı. Yok bitinde ne tavuşunda. Bar tavuşun jırlatalar. Biz zaten jırlatalar indi. Әлі менә бүгінгі топшыға әзірленгенде шундай мәгълүматка да топ булган идем. Аны менә гастрольләргә дә аның роле булмаса да булай халыкка күрсәтү өчен алып бара торган булганнар икән. Халык сорауы буенча. Әйе. Күп җирләргә бардык. Аннан соң теге автобусларда барабыз бит инде. Гай хезмәткәрләр туктаталар. Исламия апа ирнең буя. Тегендә шофер китә бит инде барып. Тиз генә танымыйсыз менә. Ишек начада инде теге хезмәткәрләр. Бу Исламия апа кыз. Танымасагыз синең әтиянең белә. Бу мин Исламия апаң Мәхмүтова дип шайтаныштырып хезмәткәрләрне шайтып бара идек. Бик күчмәт театр вакытта квартирада йөрибез бит инде. Аның инде Исламияны бәлешләр пешеп көтеп торалар. Квартир хуҗалары. Зур кунак итеп куялар. Әйе. Шул хәле хөрмәт, никтул хөрмәт казанды, конечно. Ну, казанлык та ул чөнки бик гади авыл кызы бит. Авыл кызы шул хәле теге пешкән чияннан, әтәнең пешкән чиясен. Менә аның театрга килгәндә белеме дә булмаган бит инде. Шул вакытта тәҗрибәсе дә булмаган. Ләкин бүгенге көндә ул милли сәхнәбезнең якты йолдызына әверелде. Ничек уйлыйсыз, менә моның нинди сире бар икән? Бу инде теләктән торадыр, әйме? Теләк кенә түгел, теләк кенә түгел. Биргән шул телекне Аллаһ Тәгалә биргән сиңа бөтен нин биргән. Безгә әйтәдер уккан вакытта театрында уккан вакытта, Президент Нәкыш Исәнбәт мин бик хөрмәт иткән кешеме, без 5% кына бирәбез. Siz үзегез тырышырга тиеш һәм сезнең нитәбез генә. Менә шул менә Исламия бәхетенә Равил Рахмис туры килде, Кәшмә апалар туры килде, яхшы теге яхшы режиссерлар. Менә көч биреп күреп алып ачтылар. Көнгә җитте ул. Менә шуннан да субханалла. Менә сез дә Исламия апа турында бик җылы хатирәләрегезне яңартасыз шулай бит. Менә театрда да һәрбер артист аны ярата һәм әлбәттә инде бик сагынып искә ала. Шушы урында тагын бер сюжетка тукталып үтик әле. Игътибар экранга. Агымдагы елның 1 декабрендә исән булса Исламия апа Мәхмүтовага 80 яшь тулган булар иде. Шул уңайдан Тинчурин театры артист истәлегенә махсус чара да әзерли. Хезмәттәшләре исә аны сагынып искә ала. Иң беренче эшләгән эшем Исламия апа белән ул Бертольд Брехтның Мамаша Кураж спектаклендә Телсез Катрин роле иде. Исламия апа минем әнине уйнады. Бик гөрләп, бик шәп искиткеч итеп шундый мин Исламия ападан тормыш мәктәбе, театр мәктәбе алдым. Һәм менә шул вакыттардан соң инде бәлки Исламия апа мине яратып калды, мине аеруча ярата иде. Мәхәббәт чишмәсе спектакле 15 ел буе гөрләп барды. Беренче 3 елда ой сайын 3 тапкыр уйнады ул спектакльне. Һәм халык менә виноград тәлгәшләре кебек эленеп тора иде балконда. Исламия апа һәр спектакльне килеп карап утыра сәхнә артында. Балалар, бүген аеруча әйбәт уйнадыгыз. Балалар, бүген халтурит иттегез. Бүген Исламия апаның истәлеген музейдагы ядкарлар һәм халык хәтере саклый. Беренче көнемнән үк, эши башлаганнан үк бик якын иттем. Чөнки ул үзе дә
шундый кеше иде. Беренче килеп керешкә якын кабул итүче кешеләрнең берсе иде театрга килеп кер. Мин яшь кыз идем. Ул да бик олы түгел иде, әмма ләкин менә шулай матур итеп яшьләрне каршы алуы белән минем шул хәтта беренче көннәрем истә калды. Исламия апа ул бик кызык кеше иде ул. Ул бик күңелле кеше иде. Мин аны Бәйрәм апа дип йөртәдерим. Бәйрәм апа дип йөртәдерим. Чөнки аның бер кая барсаң да, ул бер кайчан да утырмас. Булай гына гел җырлап җибәргел, биеп җибәргел, кызык сүзләр сөйләшербез. Исламия ханым 100дән артык рольне җанландырган шәхес. Ул тамашачылары күңеленә ачкыч тапкан, меңләгән йөрәкләрне сөендергән олы сәхнә остасы. Сәхнәдә төрле рольләр уйнаса да, тормышта Исламия ролен уйный иде ул. Ул тормышта да артистка иде. Үз-үзен тотышты, үз-үзен кеше арасындагы кешегә карата мөнәсәбәте белән ул һәрвакыт чын артистка булып кала белде. Аны шуңа күрә халык яратты да. Гадилеге өчен сорыйлар иде. Исламия кырказларын җырлар дип. Бер кайчанда, бер көнгә дә кичкенә бала булмасын, аңа да колагына гына булса да кырказларны ике елын гына булса җырлап бирә иде. Менә шундый иде ул. Татар тамашачысы йөрәгендә Исламия Мәхмүтова дип аталган йолдыз мәңге сүнмәс, һәрвакыт яшәр. Менә бит нинди якты истәлекләр. Димәк, бик тиздән искә алу кичәсе көтелә икән шулай бит. Ниләр булачак безгә дә сөйләп үтегез әле. 7 декабрьдә бик матур кичә булырга тиеш. Әлбәттә, менә теге репетицияләр алып баралар инде. Яхшына үземдә катнашам 2 спектакльдән. Атабарында бар. Бик матур булырга тиеш Алла бирсә. Алла бирсә көтәбез шулай бит. Чөнки сценарийны безнең яшь артистларыбыз быел гына әле Татарстанның атказанган артистлары булды. Сценарийны Илфак Хафизов язды, режиссеры Зөлфәт Закиров. Бик матур сценарий, без инде шапкатык, яшьләребез бик өметле, бик молодцы, афәрин. Анда менә аның ничек театрга килгәннән алып, тормыш юлын эшлибез. Мин дә Нуртин әйтмешли, 2 зектә катнаша. Мин беренче зектә инде Кәшифә Тумашеваны уйним. Режиссер ничек ул театрга килеп кергән моментыннан, аннан соң ул куйган Рәдиф Сәгъдинең сыңган беләсек спектакльдән үзек күрсәтәбез. Менә әйтеп киткәнемчә, анда аның куйган спектакльләреннән үзекләр генә булачак. Ул куйган аның үзенең спектакльләреннән үзекләр һәм Ләйсән белән Лилиянең җырлары, аннар шул спектакльдә куелган әле нинди спектакль әле ул? Кемнеке? Дани Салихның. Ялгыш. Шул спектакльдән бик матур җырны Ләлә җырлаячак Алла бирсә. Менә шул җыр ул. Сез сұраған Янар шешек. Янар шешек. Башкарылачак Алла бирсә. Димәк, бик җылы кичә көтелә. Бик җылы кичә булачак Алла бирсә. Менә сөйләп үткәнчә безнең автобуста баруларыбыз, анда ничек эшләүләре, ничек килеп кергән моментлары бик әйбәт итеп язылган сценарий итәм бит. Күз тимәсен. Димәк, булган хәлләр сәхнәгә менәчәк. Теге кытлаулар, теге басып торып булай, тегеләй дип сөйләп тору булмый. Теге нитеп театральләшкән тамаша булачак Алла бирсә. Менә шуның белән безнең тапшырыбыз ахырына да якынлашып килә. Шулай да тагын бер сорау биреп үтим әле. Менә бүгенге көндә Мәхмүтовлар рухы театрда сакланамы? Саклана дип. Менә Казаныбызның бер урамын ялгышмасам Исламия апаның исеме белән атадылар. Вахитов районына бик матур урам, бик яңа төзелешле урам. Барып карадык, барып иттек, бик матур. Бу инде чыннан да театр эчендә зур шатлык шулай. Бер генә минем мин анда әйттем. Ни өчен генә Мәхмүтовлар урамы дип кирәк. Шул Мәхмүтовлар урамы. Хәлил Зәкиев бит, Хәлил тоже бит Татарстанның халык артисты. Мәхмүтовлар урамы кирәк иде. Брат бар бит менә урам шулай. Менә Токтаны да Мәхмүтовлар итеп бергә куелды бит теге йортларына. Токтаны. Мемориаль Токтаны шулай куелды. Рухы дигәннән менә Хәлил абый киткәнгә инде 11 ел, Исламия апа киткән 4 ел. Исламия апа киткәнгә ышанып та бетәс килми.
Хәлил абый һаман да менә ишекне ачып, кызлар дип шайтып, безнең Шакыдрый башта кызлар, мин кирдем дип, алар бит инде Жуковский урамына күчтеләр соңгы вакытта. Менә Хәлил абыйның йөзе һаман да шулай тора. Исламия апаны сагынабыз. Ул инде менә бер атлы бит безнең улы артистларыбыз китеп барды. Бер Зинфира апа калды, инде хәзер менә Нуртина безнең өлкән артистыбыз булып санала. Соң вакытта, Лүтсия, яшьтиләрем китеп бетте, мин генә калдым дип, әле Зинфира апа бар мәйтәм, Зинфира апа бар. Менә Зинфира апа киткәнгә дә 2 ел булды. Ул туфраклар җиңел булсын, сагынабыз. Рухы менә кызы, Лилия, Лейсия, дәвамчылары бар, Аллага шөкер бар. Шуннан шалтыраташабыз, икәүгенә калдык бит. Нәҗмәй, нишлисең? Нәрсә эшлисең? Нәрсә пешердең? Миңа өйрәт әле кисел пешерергә. Теге солыдан мин аңа өйрәттем кисел ясарга солыдан. Что-то минем дип чыкмый бит. Мәйтәм, чакыр кунакка киләм хәзер. Шуңа килдем тегә мәйтәм, менә шулай эшләргә кирәк. Бик катлау ул мәйтәм, карап торырга кирәк. Мәйтәм, карап тормастан утрау җана мәйтәм. Шалтырат шадыр. Менә хәбер Лүтсия генә миңа шалтырата. Мин Нуртин белән аралаша. Мин өлкән артистлар гомумән мин өлкән артистлар белән аралашып яшәдем. Зинфира апа Мәскәүдә менә былтыр җырына барып кайттым. Нуртин белән сөйләшеп торабыз. Мин өлкән артистларны хөрмәт итәм. Лилия шалтырата инде кайчак кына интернетта. Иногда Сәлим белән дә сөйләшәбез. Инде бергә эшли торган хезмәттәшләремнәр белән. Элемтә бар инде, Алла бар. Элемтә бар. Хәзер бик җайлы. Менә хәбер генә әйтәм сезгә әйтәм. Безнең менә тегел 1 минутыбыз калды. 40 булды. Мин анда бара алмадым, нәрсәдәндер. 40-на бара алмадым. Ичмә керде менә чын йөрәгемне әйтәм. Бу миңа нигә салып, тәнкәгә салып пишмаклар җибәргән. Бирде дә шуна китеп тә барды. Менә бит. Иң мөһиме кадерле кунакларыбыз исән сау булыгыз, алга таба да иҗатыгыз гөрләп барсын. Менә Исламия апа турында әйтеп битәсе килә, ул инде шуннан да үзенең ихлас, ялкынлы иҗаты белән тамашачыларның йөрәгенә үтеп керә алды. Без аны хәтерлибез, ул безнең исебездә, Алла бирсә, аның исеме, иҗаты мәңге күңелләрдә яшәрә. 7 декабрь көнне барлык тамашачыларны да искә алып кичәсенә чакырып алабыз. Бик зур рәхмәт сезгә, сау булашабыз, Алла бирсә. Теге җырны да җыр. Янар чәчәкне җырларбыз. Алла бирсә. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.